республикабыз зор муаффакият. Біреулерінің дусты, икенчілерінің қызметтеші, сәлетлі жетекші Татарстан Дәулет Советінің 5 шақырылышы депутаты. Бүгін Илшат Ғаниевні соңғы юлға азатырға парламентқа езлеген кіші келді. Яқынларының қойғысын біріншілерден болып Татарстан жетекшілігі есімінен Ментимир Шаймиев ұртақлаша. Озмыштан озмыш жоқ. Енді тәшігізні, біздің достабызны, данлық жетекші соңғы юлға бүгін жатамыз. Әйтәбіз, татарларда андай білген кішінің ауызына қарап тұрасың, енді сөйлегенде нейді фикірлер әйтір, бір нәрсені құлақтан ышқындырмасқа, мына шушындай зор болған шәхіс. Татарстан үсішінде оның рөлі олыштырғысыз. Яшілүзен районының Майский совхозына ол 1974 елда 20 яшында практикаға келе. Қызмет юлын үсімліклеріні сақлау бойынша агроном болып башлайым. Бар басқышыны өтіп генерал директор болам. Илшат Ғаниев 47 ел Майскида ашлайым. Шуның 34-тен жетекші болып. Башта предприятияны сақлап қалу үшін күштіге, нәтижеде ол Советлар Союзында таныла. Ол вақытта бетінде шондай қара шығарғаны партия Казанны һәм Татарстанны яшелчә белән обеспечивать итәргә. Ачык грунтта үсмәгән вакытта теплицаларда көз көне дә, кыш көне дә кыяр үстерергә. Ул менә эшкә килгәч, кешенең эшен җиңеләйтим дип, яңалык кертим дип яшады инде ул, эш белән яшәүче кеше. Қазір Майский Россияның шушы өлкәдә иң зур оешмасы. Мында елына 43 000 тонна яшелчә җитештерәләр. Теплица республиканы тулысынча тәэмин итә, калганын чит төбәкләргә җибәрә. Илшат Ғаниев һәр вакыт фәнгә таянган. Галимнәр фикерен ишеткән. 80нче елларда ул үсемлекләрне пестицидлар белән түгел, биологик препаратлар белән саклау алымнарын үзләштерә башлый. Аннары тамчылап сугару системасын кертә. Яктыртуда иң алдынгы технологияләр куллана. Бездә эшләбез энергетикада, итеп булдырып, шушындай зур станциялар төзеде. Эшләгән гамәлләре зур, фикерләре биектән иде, алга күрешән. Булар барса да безнең хәтеребездә, уйларыбызда мәңге сакланыр. Илшат Ғазимович белән күптән бергә эшләдек. Асен поселогында Илшат Ғазимович уникальный, ул бик изге кеше иде. Аның игелекле эшләре бөтен дөньяга таралырлык. Чөнки аның хезмәте белән без горурланабыз. Бүген хушлашучылар арасында да ул булышмаган кеше юктырды якыннары. Асиновада социаль объектлар салу, хезмәткәрләре өчен йортлар, тулай торак төзетү, Яшелүзен районы мәктәпләренә бушлай яшелчә бирү һәм кайнар ризык белән тәэмин итү. В 2012 году Илшат Газимовичем было принято решение. 2012 елда Илшат Газимович Майский торак комплексы төзү турында карар кабул итте. Ул комбинат эшчеләре һәм аларның гаиләләре өчен махсус салынды. 2013 елда 55 фатирлы беренче тулай торак кулланылышка тапшырылды. Бүгенгә 2 тулай торак, 4 йортыбыз бар. Хәзер Майский торак комплексында 700 кеше яши. Илшат Ғаниевның халык борчуы белән яшәве депутатлыгында да күренә. Абруйлы һәм инициатив җитәкче, оста һәм тәҗрибәле оештыручы, актив җәмәгать эшлеклесе Илшат Ғазим улы республиканың һәм тулайым алганда илебезнең социаль-икътисади үсешенә дә саллы өлешен кертте. Мин үземдә Илшат Ғазим улының һөнәренең чын остасын буларак белә идем. Аңардан күп нәрсәгә өйрәнәдер. Аның сүзе, аның әйткән фикере безгә бик тә кирәк иде. Bizning aramizdan ko'ngli bilan da, amali bilan da eskitkish motor kishi keldi. Onun bilan har uchrashuv, kengashuv, fikr olishuv bize bir turmush maktabi edi. Har so'zi o'lchangan, har fikri jiplangan bo'lar edi. Vodiyligi bilan dohiligi аңлыйдың янәшә булды. Ул үрнәк ир һәм әти була. Илшат Ғаниевның кызы һәм улы бар. Руслан Ғаниев Майскида хезмәт куя. Мой самый близкий друг. Әти минем өчен әти генә түгел, иң якын дустым да иде. Һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер кеше. Безнең арада серләр юк иде. Һәр нәрсәне уртага салып сөйләштек. Соңгы 15 елда кулны кулга тотынып эшләдек. Мин башта банкир булырга теләгән идем, әмма үземне әтием янында күрдем, комбинатта эшлисе. وإنا إليه راجعون
Илшат Ганиевны Казанның Тынычлык бистәсендә җирләделәр. Яшелүзән районы хакимияте аның исемен мәңгеләштерергә җыена. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.